Мин үземнән үзем көлә беләм. Озак яшәү сере шундадыр. Тик көлүем инде кайчагында күз яшьләре аша чыгадыр. Мин бит сугыш чоры балаларының бер вәкиле. 80 яшь ул бик олы яшь, хатын-кыз өчен бигрәк тә, алай да яшисең икән, эшләп яшәргә кирәк. 80 80 бит инде ул. Ул 18 түгел. Ул 20 генә дә түгел. Ул хәтта 69 гына да түгел. Ул 75 тә түгел. Ул инде 80. Мин монда килеп каләмдәшләрем белән минем иҗатымны бәяли торган Шигырь яратучылар белән бәйрәм иттем һәм мин бик канәгать. Беренчедән, аның матди ярдәмчесе бар. Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте һәрдаим ярдәм итеп тора. Без үзебезне ниндидер теге провинциядә, Казаннан читтә, әдәбият агымыннан читтә яшибез дип әйтә алмыйбыз. Беренчесен Казанда менә шушы Дулкыннар фестивале аңа багышлады. Һәм инде бүгенге чара, әлбәттә, башкала тарафыннан шундый аның иҗатын күтәрү һәм менә зурлап безнең 20 апрельдә Әлмәт районы һәм шәһәр хакимияте һәм инде Татар Бөтендөнья татар конгрессының Әлмәт бүлеге, Татнефть ачык акционерлык җәмгыяте, Татарстан язучылар берлеге, Әлмәт бүлеге бөтенебез бергә берләшеп шушындый зур чарага әзерләнәбез. Һәм аның иҗаты моңа лаек. Ул үзенең иҗаты белән дә, гомумән, Клара апа үзе дә, әйтик инде, башка язучыларыбыз да әдәбиятка яшь буынны тарту белән шөгыльләнә. Әйтеп үтелде менә 5 ел инде Клара апа исемендәге премия тапшыра безнең Әлмәт муниципаль хезмәт институты шундый студентлар, укучылар арасында иҗади бәйге оештырып. Иҗатчы кешеләр, каләмчеләр тизрәк Үзәккә, Казанга юл алырга тырышабыз. Чөнки монда без көн үзәгендә, китаплар чыгару да ничектер җиңел шикелле. Ә ул гомере буе Әлмәт төбәгендә яшәп иҗат итте. Һәм шул төбәккә, шуш, аның бит җыры да бар, шушы яктан, шушы туфрактан без дигән шигыре, җыр булып киткән шигыре дә бар. Ул шушы якка, шушы туфракка тугры булып яшәде һәм аның иҗатының тагын бик зур үзенчәлеге шунда, Без, мәсәлән, һәрберебез безнең иҗаттан киләчәк буын үрнәк алырга тиеш, без киләчәк буынны тәрбиялибез үзебезнең иҗатыбыз белән дип уйлыйбыз һәм шул максатка хезмәт итәбез. Ә аның иҗаты ике тармаклы дип әйтер идем мин, чөнки ул шушы иҗатны кабул итәчәк киләчәк буыннарны тәрбияләде, мәктәп балаларын тәрбияләде. Һәм мин беләм, менә Клара Булатованың укытучы буларак даны Казан тарафларына кадәр килеп җитте. Аның иҗаты, мин әйтер идем, кояшлы. Кырыктан артык китап авторы. Өлкәннәргә илтифат кимеде, яшьләргә мәйдан ачылды дип бүлмәс идем. Без бит бик күп. Кайбер милләтнең аның бер-ике талантлы кешесе була, анда, әлбәттә, бөтенесенә дә күз уңы җитәр иде. Әмма без инде бүгенге көндә 350 гә якын әле Язучылар берлегендә торучы гына язучы. Ә Язучылар берлегендә тормыйча иҗат иткәннәрне санасаң, 400 дән артып китә.